Менә бүген укытучылар көне, 5 октябрь. Хөрмәтле укытучылар, сезнең барыгызны да чын күңелемнән бүгенге шундый кояшлы көндә сезнең бәйрәмегез белән тәбрик итәсе килә. Сезгә тазалык, саулык, җиңел булмаган эшегездә сабырлык, балаларыгызның, укучыларыгызның тыңлаулы булуларын, һәм аларның белемле булуларын, сезгә ихтирам белән карауларын теләйм. Аннан тагын килеп шуны әйтәсем килә, Балык Бистәсе районы Яңарыш авылында урта мәктәптә бүгенге көндә укыткан укытучылар, шулай ук мәктәп укучыларында, шулай ук безне 79 елгы чыгарылышта укыткан укытучыларыбызны, класс җитәкчебез Мөнир Фәләховичны чын күңелдән шушы бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Сезгә тазалык, саулык, күңел көрлеге, җан тынычлыгы, илләребез, күкләребез гел шулай аяз, матур, киләчәгебез өметле булсын. Рәхмәт сезгә, безне укытканыгыз, безгә көч түккәнегез, көч сарыф иткәнегез өчен.